Казанда дәүләт эшлеклесе, сәясәтче, икенче, өченче, дүртенче чакырылыш ТАССР Югары Советы Президиумы рәисе урынбасары Шакир Әхтәмовка истәлек тактасы куелды. Кырыгынчы еллар башында Шакир Әхмәтҗан улы партиянең Буа райкомы секретаре булып эшли, сугыш вакытында Буа станциясендә Зөя-Ульяновский тимер юл линиясен төзүне җитәкли. Ул партия съездлары делегаты, икенче, өченче чакырылыш ТАССР Югары Советы депутаты була. Шакир Әхтәмов, Ленин, Хезмәт Кызыл Байрагы, Почет билгесе орденнары, башка дәүләт бүләкләре белән бүләкләнгән. Казан үзәгендәге Николаев урамы бишенче номерлы йорт фасадына истәлек тактасы тантаналы рәвештә ачтылар. Сәясәтче хезмәттәшләре һәм фикердәшләре аны кеше һәм парламентарий буларак искә алды. Аның талантлары булмаса, халык аны аңламаса, халык аны тыңламаса, халык аны яратмаса, тиз генә күтәреп булмый. Шуңа күрә дә Ул безгә үрнәк булып тора. Ул безнең Буа районы өчен генә түгел, республикабыз өчен дә бик зур әһәмияткә ия һәм менә бик зур күп эшләр эшләгән законнар чыгаруда, менә шушы Татарстаныбызның үсешендә зур өлеш керткән кеше.